Хәйрле кич, сез Мөслим телевидениесен карыйсыз. Эфирда бездә кунакта сәхифәсе. Мөслимлеләр аңлагандыр, әйе, без Ык буенда Кояшлы Ык ял зонасында һәм кунагыбыз Кояшлы Ык ял зонасының идея авторы, инициаторы район башлыгы Рамил Хәмзә улы Муллин. Хәйрле кич, Рамил Хәмзәвич. Хәйрле кич. Рамил Хәмзәвич, менә бу Ык буен кайчандыр әрәмә булган урынны гөлбакча итү идеясы каян туды? Ну, беренчедән инде әйтергә кирәк, ул безнең инде һәрберебез шушы Мөслимдә туып, үсеп, яшәгән кешегә Ык буе һәр вакытта Мөслим белән бәйле. Мөслим белән бәйле, шуңа күрә инде нәрсәгә булса без шул Ык буе дип сөйләдек, әрәмә дип сөйләдек. Бәлки чакта инде шушында шомыр ташап, шушында су кереп, балык тотып йөргән җирләребез инде. Ләкин инде еллар үткәч, азрак кына инде менә шушы икътисадның үзгәрешләре ул бик каты йогынты ясады. Кайчандыр инде монда чүплек барлыкка килде, бөтен шакшысы түгелде, әрәмәне чаган басып бетерде, маллар кертелде һәм әлбәттә бу минем өчен инде фақат шәхси үзем өчен бу күңелне бик әрнеткән әйбер иде. Тагын бер минем өчен бик якын бер вакыйга инде. Мин тугач әтием шушыннан чәчәкләрне җыеп әнимә биргән. Шуңа күрә минем ул ничектер һәр вакытта күңелемдә шушы әрәмә, шушы чәчәкләр белән бәйледер, тормышым да шуның белән бәйледер. Шуңа күрә минем бик зур теләгем бар шушы әрәмә һәм Ык буен матурлыкка китерергә, һәм инде менә шушындый мөмкинлек булып, дәүләт җитәкчелегенең ярдәме белән шушы парк, скверлар елы кысаларында эшләп, бүген инде менә шушы әрәмәне шундый дәрәҗәгә җиткереп, зур тантана урыны һәм зур мәҗлес урыны әйләндерү, әлбәттә бу зур шартлык, киләчәктә инде әлбәттә бу халыкка хезмәт итер дип уйлап торабыз. Менә бу Ык буен гөлбакча итү юнәлешендә бөтен идеяларыгызда тормышка аштымы әллә тагын бармы? Бәлки шушы җитәдер дип уйлыйм мин. Чөнки һәрбер паркның бит аның бар башы һәм азагы, бер яктан бер яганың төзү булса, икенче яганың әлбәттә аны карау. Шуңа күрә бүген инде Мөслимнең менә бу төзелгән парклары, скверлары, әйтик, махсус майданчыклары, алар инде бик күп, әлбәттә аларны карар бик җиңел түгел. Шуңа күрә инде бәлки бу Мөслим өчен инде ниндидер бер зур шушы парклар, скверлар кысаларында бу бик зур нокта булыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә безгә инде киләчәктә менә бу паркта булган агачларыбызга сулар сибеп, булган әйтик, үсемлекләрне саклап, чәчәкләрне саклап, булган объектларны саклап, шушы дәрәҗә тоталсак, алхамдулилла, Аллаһның рәхмәте киң, 5-10 ел эчендә инде бу урманчык булып, шундый халыкның бер ял итә торган бәйрәмнәр һәм тантана узара торган урыны бар дип уйлыйм мин. Менә бу Ык буенда эшләнгән эшләргә, аерым объектларга аерым тукталып үтсәгез иде. Ну, беренчедән нәрсә әйтәсе килә? Бу чыннан да бәлки без бу хәтлегәне булыр дип уйламаган идек. Күп кенә идеяларыбызга рәхмәт, менә ярдәм иткән Илдар Мирхазиянов, Мөслим егет инде үзебезнең, Людмила Михайловна Костышева һәр вакытта инде безне консультация бирә, шушы паркларны, скверларны төзегәндә. Алмаз дигән бер архитекторыбыз бар, безнең Фишман Бикмамедовның командасында. Менә Игорь Бубиков һәр вакытта элемтәдә, үзебезнең егетләребез, Аллага шөкер, менә шулай җыелып, фикерләшеп, менә бу объектларны төзегәндә, аның әлбәттә күбесе үзгәргәндер дә, ләкин инде менә бүгенге күренеше инде, аның инде ул безнең, әле менә бер көнне карап утырдык, 15нче елларны эскиз форматында без аны сызган булганбыз. Күңелебездә ул булган икән. Әле мин хәтерлим, 17нче елны президентыбыз шушында август киңәшмәсендә чәй эчеп утырганда, Чаллыга хәтлек барып җитәсеңме дигәндә, бәлки без аңа Чаллыга җитмәсәк тә, Чаллыны каршыла торган урын ясарбыз дип инде бер сүз әйткән хәтеремдә калган. Шуңа күрә менә бу объектларның инде булуы шушы җирлектә, ул инде әйткәнемчә шушы Ык буе майдан йомакларга бер урын булдыр. Чөнки чынында ул күп 276 гектар майдан тәшкил итте менә бу безнең тулай менә бу майданчыклар. Һәм инде менә бүген төзегән амфитеатрыбыз булсынмы, кече амфитеатрыбыз булсынмы, зур амфитеатрыбыз булсынмы, махсус атлар өчен майданчык булсынмы, кунак кабул итә торган үзебезнең экспозицион майданчыклар булсынмы, алар инде бәлки Мөслим өчен генә түгел, инде менә шушы Кама ягы районнарын дәрәҗәсендә зур әйтик фестивальләр уздырырга мөмкинлек ясалды монда. Һәм инде менә Татар конгрессы белән сөйләшсәк, алар инде әйтәләр, әйдәгез Ык буе Сабантуен гел Мөслимдә ел саен уздырыйк. Шулай ук безнең бик зур проекты бар. Мөслим җыены дигән бер проектыбыз бар. Анасын конгресс, Татар конгрессының шулай ук берничә проектлары бар. Мин инде бәлки уйлыйм, бу киләчәктә менә шушы безнең инде туризм дип әйтәбез, кешегә халыкка хезмәт итү, төрле чаралар уздыру, төрле бәйрәмнәр уздыру өчен, әлбәттә бу бик уңайлы урын. Инде мин әйтмим, тәм дөнья күләм Сабантуйны уздыра кирәк дип, Сабантуйны ул теге елга бер тапкыр гына, ләкин елга бер 5-6, бәлки даже 8 зур фестиваль дәрәҗәсендә без монда ниндидер чаралар уздыра алабыз икән.
Әлбәттә, бу инде үзен аклаган майданчык булыр дип уйлыйм инде. Киләчәктә әйткәндә һәрбер кеше инде үз урынын, һәрбер үзенең шөгыленә карап, мөмкинлегенә карап, теләгенә карап, урын табырлык монда урыннар бар. Шуңа күрә без менә бөтен төзелгән объектлар, даже без сәүдә нокталарында махсус ясалып куйдык. Киләчәктә алар барса алка хезмәт итәр дип уйлыйм инде мин. Буендагы объектларга күпме акча тотылды, күпме акча сарыф ителде һәм гомумән күпме хезмәт куелган, анысын да әйтеп бетсәгез иде. Бүген бу төзелгән объектларны акчага әйләндерсәң, бәлки булар бик зур суммалар тәшкил итәр. Чөнки нәрсәгә әйтсәң дә, без инде менә 2 ел элек шушы эшне башлаган идек. Менә зур амфитеатрга балчык ташла башлаган ел, без инде аны бер 5-7 еллык проект булыр дигән идек. Ләкин конгрессның тәкъдиме булгач, шушы Сабантуй уздыра дигәч, без инде былтыр төп өлеш эшләнеп биткән булды. Төп сметага әйләндерсәң, бу мондагы кергән ресурсларның белән чагыштырганда әлбәттә 1/1 артыграк булыр иде. Чөнки бүген моны төп сметага салып эшләсәң, бәлки 100-200 миллион да ул тәшкил итәргә мөмкин. Ләкин инде без менә бу дәүләт биргән менә материал өчен акча бирелде, юллар төзелде махсус. Ул бит менә кай вакытта ишетергә туры килә, безнең үзара салым акчасы кирде. Юк, монда берни үзара салым акчасы кирмәде. Монда күбрәк инде шушы махсус шушы Сабантуй мәйдан эшләргә дип инде дәүләттән былтыр 40 миллион чамасы акча алынды. Юлына почти 17 миллион салынды. Алар барсы да һәм шу парк һәм сфералар ел кысаларында 17 миллион алынды. Менә булар барсы да аерым программалар кысаларында бардылар. Һәм инде безгә тагын өстәмә менә парк шушы Сабантуйда безгә тагын 13 миллион бирелде. Менә бөтенесен санап бетерсәң, 40-30 һәм инде юллары белән бәлки 70 бәлки 100 миллион акча чыккандыр моңа. Киләчәктә шулай җайлап ташладык. Без иң шакшы, иң ташландык җиргә бассейн куйдык. Без аны җыештырып, чистартып, анда юллар салынды. Ул бүген иң гүзәл җирләрнең берсе. Монысы да шулай. Шуңа күрә бәлки бер яктан караганда Сабантуйга бик күп акча сарыф ителгән кебек, ләкин инде бу җирлегебезнең бер гүзәл һәм визит картасына әйләнгәндер инде. Без аны киләчәктә түгел, менә күпердән алып шушы ташлыкка хәтлек дип әйтәбез инде без аны, тегермән торган җиргә хәтлек, аланы паркы дип игълан иттек. Без инде аны бүген Google-га да керттек. Ул Яндекста да, Google картада тора ул бүген көндә парк дип бассаң, ул килә дә чыга шушы мөселманның нигә. Шуңа күрә менә киләчәктә шушы парк буларак инде ул безнең тарихка кирип калыр. Әйткәнемчә инде менә бүген кертелгән акчалар, алар инде шул җирлеккә калатын акчалар һәм инде ул әйткәнемчә ул безгә киләчәктә бер үзен аклый торган проектка әйләнергә тиештер инде. Менә бу бөтен Россия татар авыллары Сабантуе быел Мөслимдә генә түгел, гомумән Татарстанда беренче тапкыр уза. Сез бер әңгәмә вакытында 50 меңләп кунак килү көтелә дигән идегез. Саннар үзгәрмәдеме? Кунаклар артмадымы? Беренчедән инде безнең татар конгресс вәкилләре килә. Алар инде бик күп түгел, 40-ка якын регионнан без инде көтәбез, шул 1000-гә якын чамасы кеше килер ди. 500-ннән артык инде аның махсус конгресс кунаклары, бәлки инде читләрдән дагын өстәмә килер. Шуңа күрә булар инде безнең кунакларыбыз. Шуңа ук дәүләт җитәкчеләре була, ләкин төп кунакларыбыз әлбәттә шушы мөслим халкы. Мөслимнән кайчандыр туып, үсеп, читтә булган Чаллы, Түбән Кама, Әлмәт шәһәрләре булыр. Казаннан инде кунакларыбыз килер дип өметләнеп торабыз. Шуңа күрә Аллага шөкер, бүген 100 мең халык килсә дә майданчыкның урыны мөмкинлекләре бар. Шуңа күрә безнең инде азакынча елларны булай да Сабантуйга бер 10-15 мең кеше килә иде. Бу инде алдан торган инде кеше көтеп алган бәйрәм булып, инде Аллаһ Тааланың рәхмәте белән табигый шартларыбыз имин булса, минем фикерем бер 40-50 мең кеше генә килергә мөмкин булыр дип уйлап торабыз инде. Шул 50 мең кеше составына бу инде безнең иминлек өчен җавап бирүчеләр башкалар да керәме? Әлбәттә. Монда инде менә кай вакытта инде сүзләр булды, мөслимнәр өчен ябыла икән. Юк. Ул инде теге зур чара үткәрелгәч, аның инде менә бу иминлекне тәэмин итү чаралары катгый рәвештә әйтик азрак үзенчәлекле була инде. Менә металл рамка аркылы үткәрү, махсус керә торган җирләрдән кергә 6 урын безнең. 6 капка була. 12 машина кую урыны була, 5 меңгә якын машина куеп булыр дип без фаразлыйбыз, мөмкинлек булыр дип уйлап торабыз. Шуңа күрә бөтен кешегә урын булыр дип уйлыйбыз. Шуңа күрә монда инде теге бер инде зур проблема юк. Кунакларыбыз өчен дә килгән, әйтик, бүген шул ук масса күләм чараны алып баручы 100-гә якын журналист килер дип торабыз. Тәртип саклаучыларыбыз да, волонтерларыбыз да, кунакларыбыз әлбәттә ул Сабантуй гына түгел. Безнең Рәсәй күләм көрәш булачак, ярышлары булачак. Шул конный мир, әйтик, ат дөньясыннан призына булган чабышларыбыз булачак, президент бүләгенә чабышлар булачак. Ул бит менә Лендарт фестивале, тоже ул инде Сабантуйның бер бизәге, аерым бер бизәге. Шуңа күрә ул бит теге бер генә чара түгел, ул берничә чара булу сәбәпле, ул инде әйтик, ул теге
яхшы шара булыр дип инде без аны уйлап торабыз. Менә шул ук мөселманнардан ишетергә туры килә, Сабан туе 3 көн дәвам итәчәк икән дип. Сабан туй 3 көн булмас инде ул, 2 көн булыр, Алла бирсә. Без инде өметләнеп торабыз, Алла бирсә бардай мин булса 2 көн инде кунакларыбызны каршы алырга. Аларга инде мөселманны күрсәтәбез ярты көн. Кич инде безнең шушы татар эстрада йолдызларының концерты була Яшьлек стадионында. Анда инде һәрберебезне чакырып калабыз. Концерт чаралары инде 6-дан ук башлана. Шул унда салют белән тамамланыр дип фаразлап торабыз. План буенча инде шулай булыр дип торабыз. Шулай ук ул көнне инде кунакларыбызны каршы алу, үзәктә, социаль объектларда төрле чаралар үткәрә торабыз. Шуңа күрә инде монда безнең күп кунакларыбыз да кайтыр дип уйлыйбыз инде. Шуңа күрә менә беренчесе икесе була. Өченчесе инде сату майданчыклары уже 8-гә, иртәнге 8-гә әзер була. Сәгать 10-дан инде bütün майданчыклар эшли башлый. Bütün майданчыклар безнең инде, чөнки монда әле бит үзебез генә түгел. Үзебезнең күргәзмә без бар, конгресс күргәзмәсе бар. Аннан соң Акбуе авыллары күргәзмәсе, анда безнең Алла бирсә Актаныш, Азнакай, Оренбург, Мордовия, Туймазы якларыннан ниләр коллективлар килә. Аерым Кукмара җирлеге махсус авылчык төзеде. Шуңа күрә менә булар бөтенесе дә инде шул халыкка теге уен рәвештендә чаралар башлана инде безнең әйткәнчә шул 10-нан 11-дә безнең инде Алла бирсә пролог өлеше башлана. Төп сәхнәдә инде 11-дә 12-дә ат чабышы һәм көрәш башлана инде. Һәм төп майданда балалар уены һәм милли үзебезгә хас булган уеннар белән без инде аны дәвам итәрбез дип без инде планлаштырабыз. Шуңа күрә 2 көн булыр, Алла бирсә. Икенче көн инде шул чемпионат белән бәйләле безнең тагын көрәш теге әйтик гади кеше өчендә, мөселманнар өчендә көрәш булачак. Шуңа күрә бер машинабыз президентыбызның бүләге булса, икенче бүләге инде районның бүләге була. Үзебезнең мөселмәндә туып батыр булган егетебезгә без Алла бирсә аны тапшырырбыз дип инде ишанып калабыз. Рамил Ханзович, тагын бер сорау, менә бу күрше-тирә районнардан килгән кунаклар да кертеләдер бит инде Сабан туйга. Безнең Аллага шөкер ишек ачык. Ул һәр вакытта ачык булды, ул хәзер дә ачык ул. Әле менә Сабан туй булганчы да көн саен инде кунакларыбыз килә, төбәкләрдән килә, Башкирилардан киләләр, якын шәһәрләрдән килә, сораштырасың, күрәсең. Киләләр, карыйлар, шуңа күрә менә бүген ничек майдан ачык, ул шул бәйрәм көнендә шулай ачык була. Шулай ук bütün әйткәнемчә bütün кеше үзенең күңеленә ятышлы үзенә урын табыр дип уйлап торабыз. Әле бит әле ул гына түгел. Махсус менә мәсәлән Татпатреб союзы 4000 кешелек бушкай ашату өстәле әзерли. Безнең шулай ук Татар базары проекты бар. Монда инде безнең Рәсәйдән 100дән артык эшмәкәрләр килеп үз продукциясын, әйтик, Мордовия, Ульян өлкәсе, Нижгар өлкәсе, Оренбургтан килеп, шулай ук кем ризык, кем инде милли киемнәрне, аларны бөтенсен сатып, бу чарада катнашыр дип уйлап торам. Шуңа күрә Аллага шөкер ишек һәрбер кеше өчен ачык. Без инде бар кунакларыбызны чакырып калабыз һәм инде һәрберебез әйткәнчә инде табигый шартларыбыз имин булып, иләребез тыныч булганда һәрбер кеше үз урынын табып, шушы бәйрәмдә булыр дип уйлыйбыз. Менә шул кунакларны өйләргә урнаштыру мәсьәләсе хәл ителеп биттеме инде? Аллага шөкер бүген инде авылларыбыздан теләк белдерүчеләребез булды, мөселмәндә теләк белдерүчеләребез булды. Алла бирсә исән булсак инде безнең бүтән килгән кунакларыбыз, шушы татар дөньясыннан килгән кунакларыбыз, үзебезнең авылдашларыбыз да, райондашларыбыз да кунак булып, инде икенче көнне кунакка килерләр, шушы Сабан туйга килерләр дип уйлыйбыз. Рамил Ханзович, һәм менә әңгәмәбез ахырында бәйрәм уңаена халыкка әйтер теләкләрегез, сүзләрегез, тәкъдимнәрегез юкмы? Беренчедән мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә мөселман халкына, үзебезнең авылдашларыбызга, авылда яшәүче мөселманнарыбызга, чөнки нәрсә инсәндә бик зур күләмле эш эшләнде. Аллага шөкер, менә шушы үзем эшләү дәверендә инде 8 ел бергә җитәкләшеп бик күп эшләр эшләдек. Һәм инде бәлки һәр эшнең инде аның нуктасы булган кебек, менә бүгенге безнең шушы Сабан туй чарасы да ул зур эшнең бер зур нуктасыдыр дип уйлыйм. Шуңа күрә Аллага шөкер бик күп райондашларыбыз безнең инде инициативаларын хуплап алып, җыштыру, чистарту, тәртипкә китерү, ихата гына түгел, бик күп өмәләрдә катнашып, төрле группаларга бюджет структуралары булсынмы, өлкәннәребез булсынмы, кем генә булса да монда бик күп кеше катнашып без инде күп эшләр эшләдек. Шуңа күрә беренче чиратта мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәрбер авылдашыбызга. Чөнки һәрбер кешенең хезмәте механизатормы ул, машина йөртүче булым, укытучымы ул, яисә мәдәният хезмәткәреме ул, кайсына медицина хезмәткәре, кайсына тармакны алсак та һәрбер кеше үз урынында эшләп, әлбәттә шушы мөслимебез дигән исемнең зур казнаның инде аның балкып торучы йолдызлары. Шуңа күрә менә Аллага шөкер бүген
азакынчы елларны бик күп инвестициялар кертте, авыл хуҗалыгында бик зур үзгәрешләр булды. Аллага шөкер. Мин рәхмәт әйтәсем килә менә үзебезнең инвесторларыбызга. Чыннан да бүген әле яңа эшләп барган Август кебек оешмаларыбыз, күп еллар эшләп килгән Туган Як, Агромастер компаниялары, Агросила группа намус компаниялары кереп, шулай үзебезнең крестьян фермер хуҗалыклары, шәхси хуҗалыклар, кышчылар, шуңа күрә һәрбер менә бүген инде районның икътисадына үзенең йогынтысын биргән егетләргә зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки нәрсә әйтсәң дә менә бу чарада бик күпләре актив үзенең теләге белән иганәчеләр булдылар. Алар безнең дуслар, аларның без инде ниләрен, исемлекләрен куярбыз, бәлки кемнедер онытырбыз да, инде бер үпкәләмәсенә дә. Кемдер инде күрсәтәсе килде, кемдер инде күрсәтәсе килмәде, ләкин мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә үзебезнең инде эшмәкәрләребезгә, чөнки нәрсә әйтсәң дә, алар бүген безнең икътисадның тотрыклыгы. Шулай ук һәрбер өлеш керткән кешегә рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки әйткәнемчә, менә монда искиткеч зур хезмәт куелды. Бәлки авыр булгандыр. Үзегез беләсез, бу ел ничек авыр булды, кызу булды. Ләкин аңа карамастан һәрберебез шушында үз өлешен кертергә тырышып, шушы өмәләрдә катнашып, менә шундый дәрәҗәгә җиткердек. Ул бит бәйрәм бер көн була да бетә. Менә бөтен төзегән әйберебез, бөтен әйбер әлбәттә Аллаһның рәхмәте белән ул безгә калачак. Киләчәктә ул безнең халкыбызга хезмәт итәчәк. Шуңа күрә инде бу дәвамлы халыкка хезмәт итәргән урыннар булсын инде. Бәйрәмгә килгәндә инде мин һәрбер мөслимне, һәрбер килгән кунагыбызны шушы зур тантанага, зур чарага чакырасым килә инде. Алла Тәала бер үз рәхмәтеннән калдырмасын, хәерле, имин табигый шартлары булсын, афатлар килмәсен. Матур итеп инде үзебезнең милли гореф-гадәтләребезне, милли уеннарыбызны белән танышып, балаларыбызга җиткереп, үз ана телебездә сөйләшеп, әлбәттә инде без үзебезнең өлешебезне, шушы милләтебезне саклауга кертергә тиештер. Менә бу бүгенге Сабантуй чарасы да ул инде безнең кичкенә бер өлешебез булыр. Чөнки без шундый вакытта яшибез, милләтебез, телебез, тарихыбыз инде югалту дәрәҗәсендә, чөнки һәрбер кеше үз өлешен кертмәсә, ул югала. Менә безнең дә бу чара, бәлки ул Сабантуй булып кына калмас, ул ниндидер бер татар дөньясының бер җыены булып торыр. Шуңа күрә менә бу мөслим Сабантуйда, әлбәттә инде менә шушы безнең кичкенә өлешебез, шушы татар дөньясын җыеп, аның татар авылын күрсәтеп, татарларның булганлыгын күрсәтеп, үзебезнең милли гореф-гадәтләребезне җиткереп, динебезне, телебезне балаларыбызга җиткереп, менә шушындый эшебезнең бер күрсәтү торган урыны булыр. Шуңа күрә барыгызны шушы зур тантанага чакырасым килә, зур бәйрәмгә чакырасым килә. Бергә булыйк, бердән-бер илләребез тыныч булсын, сау-сәламәт булыйк. Инде ширләребез бездән үтеп китсен. Шуңа күрә киләчәктә дә шушы җирлегебез өчен, ватаныбыз өчен, илебез өчен хезмәт итеп, шунда барыбызга да матур итеп яшәргә насыйп булсын. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Рамил Хәмзәвич. Сабантуйны югары дәрәҗәдә матур итеп, иң мөһиме исән-имин, хәвеф-хәтәрсез үткәрергә язсын. Без сезнең белән саубуллашабыз. Сабантуйда шашканга кадәр исән-имин буласыз.